Hayırlı gün. Biz Bitreş'ne çıkıp Şıtı degen avulga yol tuttuk. Şıtı ol ataklı mağrifetçi Sufi şair Mevla Kılı'nın tuğan avlı. Mına avulga şunday motor orman içinden yol var ekan. Şıtı avulu görünüşü mına şunday motor. Nık tüzüp avullarının birisi. Жерлік біздің үш ауылына өз ішіне ала. Барлығы 363 кіші бүгінгі күнде есепленер. 9 жылдық мектеп бар. 2 ауыл клубы, мәдениет йорты, бірсі ауыл клубы, почта бөлікшесі ішлеп келе, 2 кибет бүгінгі күнде халыққа қызмет көрсетер. Бүгін береде біздің зор вақиға шушы ауылдан шыққан көрнекті шағир Суфи Маула Кылыйның исемен мәңгілештіру мақсатында шундай зор бүтін Ресей конференция суздырыла біздің районда. Һәм инде менә без шушы Маула Кылыйга багышланган таш куеп, ие буенча киләчәктә шушы урында инде менә шушындай мини парк булдырырга исәплибез. Бу манарасы булачак. Халыққа ял итер өчен урында була инде һәм исеме дә мәңгеләштереп калыла инде. Бүген инде капсула салып, менә шушы табличкасын куябыз инде шушы ташка. Быел инде без шушы территориясын нигезләп, күтәртеп, фундаментларны салып, аларга исәпле бәлки өлгерсәк манарасына. Кадерле киләчәк буын вәкилләре, без Питрәш районында 2022 елда Мөселман календаре буенча 1443 елда яшәүчеләр сезгә дистә еллардан соң мөрәҗәгать итәбез. Бүген без татар халкының дин эшлеклесе Мәүлә Кылыйга багышланган стеллага нигез салабыз. Татарстан Республикасының Питрәш районы Шыты авылында туып үскән бөек шагыйрь 17нче гасыр дин эшлеклесе Мәүлә Кылыйның тормыш юлы һәм иҗади мирасы аз сөйләнелгән. Аның турындагы истәлекләрне безнең әлеге бөек кеше дәвамчылары буыны тарафыннан мәңгеләштерүне һәм киң танылуны таләп итә. Шыты мәчетенә Мәүлә Кылый исеме бирелде. Ерак араларны якынайтып, изге мәсҗидләрендә Аллаһым җыелышканда, бергә булып, бердәм булып, үзеңнең мәртәбәле кунакларың булып утырганда, я Раббана, шушы мизгелләрдә без мискин бәндәләрең тарафыннан укылган, тыңланган изге Кур'ан Кәрим аятларыннан үзең риза булсаң иде. Киң рәхмәтләрең белән кабул итеп, барчаларыбызны шатландырсаң иде. Конференциягә килгән кунакларга җирле халык күргәзмәдә оештырган. 18-нче гасырда менә умарталыклар шулай булган. Башта кешеләр умарталарны алар урманнарда күреп, кортларны итеп алар кыргый кортлар булганнар. Һәм менә алар инде курган агачларда бал итә торган булганнар. Һәм кешеләр инде метр ярым шул курган агачларны кисеп, аларның эшләрен чистартып, менә умарт шулай кортларны үзләренә ахырнап ияләштерә башлаганнар. Һәм аның эше куыш, ул вакытта бит инде рамалар булмаган. Рамалар булмаса да кортлар алар үзләре балның ясында рамалар ясап, шулай итә торган булганнар. Менә кортлар да очып йөриләр. Bizning Pitreşdəki gənə xas bulğan savut, ul da bulsa Tatar ornamenti bilan yasalgan savut saba. Bu 1912-1922 yıl aralığında işlənən savut saba. Savut sabanı yasagan bizning Ilyinski, Aleksandr hem alar aşalar Pitreşdə ustaxana şunda yasağa turgan savut saba. Mənəmənsə indi sonraq yasalgan, anın oxucusu bilan yasalgan avtora şudur. Bunlar bizning yasala kirpiç zavodunda sex bular ham şunda savut sabalar yasalatırganlar. Qalğanları günlükləri konkursda kullanıla turgan ham mənəmənsə bizning balalar məktəbində, Pitreş balalar məktəbində yasala turgan savut saba. Siz bularni o'zingiz yasadingizmi? Ben olsa tabağa açmıyorum. Hadi bizden tabağa alalım sonra şimdi. Kaltakına pişiyorsun. Siz temir shayimi? İyi.
помощник. Теміршіде қолдан тұта алмайсың, сені қойнар темір. Ана бізде күні кескейлен тұтып, шөтішкілен ағыттырып, итәсі күнде, бірасында темірді. Бір жолай, шүйесің итәсі күнде. Burungu zamanda indi. Bundan 250-300 milyonlar yıllar elek üsken üstünlüklerinin koldukları toşka çukulan izlerini takdim ederiz. Onlar burungu zamanlarda indi. Yani etibek gerek Pirim çörü paliyatı yarısında üskenler. Bu ormanlarda gigant, avagan saman, narbar şekilli üstünler üskenler. Sonra onların onunla narat şekilli. Ağustos üstünler kilgenler.